Xeyirli ertə, efirdə Tataristan yangalıqları studiyada Oniya G'ibadulina bizning bugungi chiqarilishda. Qozonda rus tili kunini buyuk rus shoiri Aleksandr Pushkinning 223 yilligini belgilab o'tdilar, haykalini shishaklar soldilar. Boshqalabizda 7 Navruz teatral bilim beriu festivali boshlandi. Ul teatr san'ati o'sishini nindi yig'inti yasay. Simik bayrami marilarni birlashtirdi. Agarji rayonining Qadirak ovulida butun Rossiya tomoshasi o'zdi. Qozonda rus tili kunini buyuk rus shoiri Aleksandr Sergeyevich Pushkinning 223 yilligini belgilab o'tdilar. Haykalini shishaklar soldilar. Tantanada Tatariston Respublikasi prezidenti Rustam Minnixanov, davlat kengashchisi Mintemir Shaymiyev qatnashdi. Traditsiya bo'yicha bu kunni konsertlar, spektakllar, ijod kechalari o'tkazildi. Barliq adabiyot bilgichlari Pushkinning butun dunyo madaniyati uchun zo'r ahamiyatini taniydi. Aleksandr Sergeyevich asarlari opera ham balet teatri sahnasidan da yang'iradi. Respublika xalqini rus tili kuni ham shoir tug'an kuni bilan Rustam Minnixanov qutladi. Rus madaniyatini ham rus tilini o'stirishga ayiruvchi zo'r ulush kiritgan o'qituvchilar, filologlar, g'alimlarga respublikaning davlat bo'laklari topshirildi. Сложно переоценить влияние гения русской литературы на развитие художественного слова, творчества, а главное на духовное становление новых поколений людей разных национальностей, вероисповеданий. Respublikada yashovchi turli xalqlarning milliy bayramlarini butun Rossiya ko'lamida zo'rlab o'tkaruv motor traditsiyaga aylandi. Agarji rayonining Qadirak ovulida Mari xalqining Simik bayrami tomoshasina da butun eldan minglagan kishi yig'ildi. Жылы жайге яңгыр яуып тұрғанда күмәк бейіп алдылар. Симик мариларның иң яраткан бәйрәмнәренең берсе. Гадәттәгечә, аны Пасха узгач 7 атнадан соң Троицк бәйрәме атнасында билгеләп үтәләр. Туган тумачаларын кунакка чакыралар, милли ризыклардан сыйланалар, бер-берсенә кадер хөрмәт күрсәтәләр. Бу бәйрәм халыкның зур рухи хазинәсе. Это же весенний праздник, цветет все, растет все. Традиционный вот этот праздник, он пришел от наших предков. И мы бы хотели сохранить все, что связано с... Традицион бәйрәм безнең ата-бабаларыбыздан күчеп килә. Үзебезнең тамырларыбыз белән бәйле барлык байлыкны саклап калырга телибез. Ерак төбәктән кайтып, бәйрәмебездә катнашуыбыз бик куанычлы. Мәйданда Татарстан һәм Россия коллективлары катнашында концерт узды. Декоратив гамәли сәнгать, агачтан эшләнгән әйберләр, савыт-саба, милли кием салым, сувенирлар күргәзмәсе узды. Балалар өчен уеннар, төрле осталык дәресләре үтте. Төләүчеләр шүлмәк ясау, талдан әйбер өрү, шигү, милли ризыкларны әзерләү күнекмәләрен алды. Кунакларны кыймак, башка камыр ризыклары, үлән чәй белән сыйладылар. Бәйрәмдә марилар яшәгән Орча, Балташ, Алабуга, Кукмара, Менделеев, Мизәлә, башка районнар, Казан ышанлы вәкилләре актив катнашты. Мария Республикасыннан Морка күндем халык бакал һәм Шайра күндем Мария фольклор ансамбле чыгыш ясады. Аларга бәйрәм кунаклары кушылып җырлады. Күңелле тамашага Удмуртия, Башкортстан, Киров, Свердловск өлкәләреннән, Алтай краеннан да кунаклар килгән иде. Сегодня очень большая делегация, здесь тувинцы, киргиз. Бәйрәмгә төрле делегацияләр килде, төрле халык вәкилләре җыелды. Бүген барысы да республиканың халыкларга бай булуы, төрле мәдәниятләр саклану белән соклануларын әйтә. Agarji районы Симик бәйрәмен 3нче тапкыр уздырды. 2010 елда Мари мәдәнияте бәйрәме Бима авылында, 16 елда Күләгәштә һәм быел Кадирак авылында үтте. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары. Шығарылышны синоптиклар мәгълүматлары белән дәвам итәбез. Татарстанда шторм кисәтү игълан ителде. Бүген һәм иртәгә республикада урыны белән яшенле яңгыр, көчле яңгырлар көтелә. Җилнең тизлеге секундына 20 метрга, Казанда урыны белән 26 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Синоптиклар татарстанлыларга, бигрәк тә автомобиль йөртүчеләргә һава шартларын исәпкә алырга, юлларда тизлек режимын сакларга игътибарлы булырга киңәш итә. Атна ахырына кояшлы көннәр фаразлана. Гомумән, июнь айында һава торышы климат нормасына якын булыр дип көтелә.
6 июньнен башлап Татарстанда битлек режимы гамәлдән чыгарылды. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин битлек киюгә бәйле шикләүләрне туктатып туру турындагы карарны имзалады. Республика кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтендә коронавирус белән авыручылар саны кимү сәбәпле мондый адымга барганнар. Шул вакытта бөтенләй дә иминлек турында онытырга иртәрәк дип белдерделәр. Татарстан оператив штабы республикада яшәүчеләргә, аеруча өлкәннәргә, екле хатыннарга, хроник авыруларга саклану чараларын күрергә өнди. Якын арада Алабугада мәдәни үсеш үзәге төзелеше тәмамлана. Учреждение заманча җиһазлар, экраннар, музыка уен кораллары белән җиһазландырыла. Бина 4-нче микрорайонда урнашкан. Аны финанслауның гомуми күләме 218 миллион сум тәшкил итә. Бина төзелешендә тешке ашыда туктап тормыйлар. Эшләр 80%-ка башкарылган инде. Бинаның эчендә буяу бизәү, абу ябыштыру эшләре генә калып бара. Бер вакытта бүлмәләргә яңа җиһазлар кайтарыла башлаган. Ближе к мебели, грубо говоря, идется. Буяу эшләрен тиз арада төгәлләргә исәп, бүлмәләр әзер булуга яңа кайтарылган җиһазларны урнаштырып барабыз. Тагын бер айдан бу күп функцияле заманча бина була. Концерт залы, кафе, аш-су бүлмәсе, спорт залы, иркен класслар душ бүлмәләренә кадәр бар. Иҗат белән шөгыльләнү мөмкинлеге була. Бинада эстетик, сәнгать һәм музыка юнәлешләре булган сәнгать мәктәбе урнаша. Үзәк заманча җиһазлар, экраннар, музыка кораллары белән җиһазландырыла. Ул мәдәни җәмәгатьчелек игътибарын үзенә җәлеп итәргә тиеш. Завоз оборудования. Безнең исә барлык эшләрне 1 июльгә тәмамлау, аңа кадәр җиһазларны да урнаштырып бетергә җыенабыз. Бинаны төзү мәдәният илкүләм проекты буенча узган елның апрель уртасында башланган иде. 218 миллион сумга төшкән. Яңа үзәк инде 1 айдан ишекләрен ачар дип планлаштырыла. Ел ахырына кадәр Татарстанда тагын берничә мәдәният объекты төзелә яки ремонтлана. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Максим Бегашев, Алексей Касымов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Саф сулы шишмәләре, тизелеп киткән таулары, куе урманнары бар. Шуңа да Бәпки авылы районда экологик яктан чиста авыллар исемлегенә керә. Җәйләрен биредә тормыш җанлана, ял итәргә кайтучылар күбәя. Буадан 20 чакрым ераклыкта урнашкан авыл халыкны ни белән җәлеп итә? Киләсе материалда карагыз. Бәпки авылы элек-электән шифалы, тәмле сулы күпсанлы шишмәләре белән дан тота. Шуларның берсе халык телендә урыс кизләве дип йөртелә. Ул 1911 елларда төзелә. Аны тау башында яшәүче православие динле крестьяннар ясаганнар. Биеклектә яшәгәннәр руслар, татарлар аста яшәгәннәр. Татарларны ничектер искә кертмәгәннәр, өстәге урамнарга. Астагы урамнарда гына булган. Менә алда әйтүемчә, менә бу ширкәүдә нидән кизләүдән шул Святая воданы алганнар ширкәү өчен. Оннан ерак түгел Гайни шишмәсе урнашкан. Анысын узган елларда ремонтлаганнар. Беседкасы тимердән ясалса, улагы чын агачтан булырга тиеш дип карар кылганнар. Чөнки элек-электән шулай булган. Менә бу шишмәне минем әти карап торадыр ие. Аннар иптәшем улаклар куйгалады. Аннан соң ул бетә башлады. Ул бетә башлагачтан Зөлфет, авыл советы председателе, менә шушы чишмәне булдырды. Әлхәмдулиллаһи шөкер, бөтен кеше аннан файдалана. Биредә яшәүче халык мунчада да шифалы су белән юына. Һәрбер өйгә ул турыдан-туры кертелгән һәм чыгарылган. Чишмә суы артыннан буа, күрше тирә районнардан да киләләр. Табигатьнең гүзәл почмагында урнашкан авылда чишмәләрдән тыш тезелеп киткән таулар да, куе урманнар да бар. Җиләклекләр күп, урманда кура җиләкләре, тауларда җир җиләге. Халык җыя. Тирә-якларда мәтрүшкәләр дә бар, тирә-яклардан киләләр. Җыярга гөмбә бик уңса була. Бәпки районда экологик чиста авыл исемен йөртә. Шуңадырмы җәйләрен бирегә ял итәргә кайтучылар күп. Авылны туристлар ял итү территориясенә әверелдерсәң, матур табигатьле туган ягыбыз тагын да җанланыр иде дип хыяллана бәпкилеләр. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Татарстанның экология активистлары жейге ялны Қора диңгез яр буенда үткәрә. Республика яшүсмерләре Орленок бөтен Россия балалар үзәгенә сәяхәткә үзләренең тормыш позициясе ярдәмендә лайык. Алар экологияны саклау һәр кемнең эше дип саный. Шуңа да шул ук исемдәге премия лауреатлары булганнар. Бу хәрәкәтләр артына җир сулышы яшеренгән. Экологик флешмобта катнашучылар бергәләп планетаны ничек сулавын күрсәтә. Меңнән артык бала шул рәвешле әйләнә тирәдәге һаваның һәм диңгез суының чисталыгы һәркемгә бәйле дип аңлаталар. На базе нашей школы Смоленскийдагы безнең мәктәп базасында экология отряды оештырылды. Шулай ук безнең проектыбыз бар. Без берничә ел дәвамында җирле халык чүпләгән чокырны җыштырабыз. Орленок бөтен Россия балалар үзәге быел экология активистларын җыйды. Монда профильле сменага Росприроднадзорның экология һәркемнең эше проектында катнашучылар килде. Татарстаннан Азалия Ханнанова өчен табигатьне саклау гаилә традициясе. Наше семейное дело началось с 2017 года. Безнең гаилә эше 2017 елдан башланды. Без балык тутарга барган идек, тирә-юньдәге пычракны күреп җыштырырга булдык. Аннары авылыбыз, шәһәрләребез тирәсендәге пычракны күреп җыштырырга тотындык. Узган ел экологик премияны Росприроднадзор җитәкчесе Светлана Родионова башлап җибәрде. Ресурсларны җаваплы куллану һәм әйләнә тирә мөхитне саклау үсеп килүче буын гадәтенә керергә тиеш. Без иң җаваплы кешеләр балаларны ярдәмгә чакырдык. Алар ярдәмендә көчле экологик блок булдырырбыз дип өметләнәбез. Бу безнең бердәмлек зур көч. Проект кысаларында Орленок лагерында экологик сыйныф барлыкка килде. Уникаль лаборатория, аэропорт һәм гидропон җыенмалары урнаштырылды. Биологияны тирәнтен өйрәнү балаларга табигатьне саклауда актив катнашырга ярдәм итә. Экологик афәтләр, хайваннарга сакчыл караш, кешенең табигатькә йогынтысы турында фикер алыштылар. Сөйләшүдә әйләнә тирә мөхитен саклауга кагылышлы конкрет темаларны кузгалталар. Диңгез, һава, җирне саклау өчен җан атучылар саны арта. Моны оештыручылар экологик премиядә катнашучылар саны буенча күрә. Буларның илебезнең барлык кешеләре дә аңласын өчен җитди бурычлар куялар. Искәндәр Гыймалдинов, Вадим Струминский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Республикада 7-нче Нәүрүз театраль белем бирү фестиваль форумы үз эшен башлап җибәрде. Тулырак алдагы язмада. Форумда катнашучылар өчен онлайн форматта театр педагогикасы, актерлык осталыгы, Курчак театры сәнгате, менеджмент, пиар-технологияләр, сценография, театраль тәнкыйть, әдәби һәм сәхнәгә кую бүлекләре эшчәнлеге буенча лабораториялар, лекциялар һәм семинарлар уза. Мин әйтер идем, ул профессионаллар өчен. Бу инде монда ниндидер гомумән актерлык осталыгына 4 ел укыйлар, сценограф булырга 4 ел укыйлар, 5 ел укыйлар. Бүтән профессияларга, һөнәрләргә, режиссерлыкка кадаган. Әлеге форумнар алар кыска вакытта бер атна эчендә ниндидер яңалыклар, ниндидер яңа инструментлар артистлар өчен. Форумның төп бурычлары театраль белем бирү хәрәкәтендә катнашучылар даирәсен киңәйтү, театр эшлекләрен заманча театр технологияләренә өйрәтү, төрле халыклар арасында иҗади хезмәттәшлекне булдыру. Во-первых, мы здесь первый раз принимаем участие в этом форуме, и для нас было вообще в принципе открытие, потому что мы находимся недалеко из Нижнего Новгорода, приехали. Без әлеге форумда беренче тапкыр катнашабыз. Дөресен әйткәндә, шок каттык. Чөнки без Казан янында гына яшибез. Без Түбән Новгородтан килдек. Бәйгене бик яхшы оештырдылар. Монда автобусларда, яшәү урыны да, беренче көндә безне укыталар да, һәм инде яңа тәҗрибә алырга булышалар. Дөресен әйткәндә, мин бу форумга хезмәттәшләрем белән аралашып яңа тәҗрибә алыр өчен килдем. Форумның педагоглары Россиянең һәм бәйсез дәүләтләр берлеге илләренең театр сәнгате һәм менеджмент буенча танылган белгечләре. Форум кысаларында шулай ук Милли театрлар ассоциациясенең белем бирү программасы да үтә. И студентам хотел бы рассказать на этом форуме про современные технологии, которые мы используем. Беренчедән укучыларга әсәрләрне ничек заманча сәхнәләштерергә, ничек дөрес итеп декорны ясарга өйрәтергә килдем. Әлбәттә, дәресләрдә мин материалларны күрсәтәм, ничек һәм кайда аларны кулланырга кирәк. Мәсәлән, хәзер без 3D принтер кулланабыз. Алай эш тизрәк тә, җайлырак та бара. Бәйгегә 258 катнашчы теркәлгән, аларның арасында 67 онлайн форматта.
Быел менеджмент һәм пиар технологияләр юнәлеше иң популяр. Ул үзенә 70-кә якын катнашучыны җыйды. Я руковожу театром уже 20 лет, но в программе этого форума мы участвуем. Мин 20 елга якын театр директоры. Тик әлеге форумда без беренче тапкыр катнашабыз. Форумның программасы бик кызык һәм мин менеджментны сайладым. Минемчә форум беткәч мин профессиональ яктан үсәрмен һәм театр тормышында да актив катнашырмын дип уйлыйм. Дәресләр шәһәрнең 7 мәйданчыгында. Марсель Селимҗанов исемдәге актерлар йортында, Әкият Күршәк театрында, Кәриев театрында, Казан Федераль университетында һәм Камал театрында уза. Искәндәр Гамалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казан Эрмитажы үзәгендә начар күрүче кешеләргә картиналарны кул белән капшап карарга тәкъдим итәләр. Татарстанда беренче тапкыр экспонатлар белән шул рәвешле танышырга мөмкинлек бирүче тактиль станцияләр барлыкка килде. Дәүләт Эрмитажы җыентыгыннан 17нче гасыр фламанд сәнгате үрнәкләре күргәзмәсе ачылды. Эта картина жатва, она особенная, потому что мы видим пейзаж, разделенный на две части. 17нче гасыр сәнгать үрнәкләрен бармаклар белән тидереп карау мөмкинлеге туды. Экспонат янында махсус тактиль станциядә картинаның тулы күчермәсе. Начар күрүчеләр картинаны караудан тыш кул белән дә капшый ала. Он кладет руку на картину и последовательно ведет ее по картине, а сотрудник в данный момент описывает сюжет и что на картине представлено. Например, там в центре стола находится сам блудный сын, описывается в какой он одежде, какого цвета. Бу начар күрүчеләргә картинада сурәтләнгән әйберләрне яхшырак тоемларга мөмкинлек бирә. Здесь аромат выбран такой сладкий, с ароматом фруктов, булочек, потому что мы видим на произведении. Әйтик, картинада җиләк-җимеш сурәтләнгән булса, янәшәдә шуларны куябыз, тәмле исләре чыга. Экскурсия үткәрүчеләр картинаны ныграк тоемлау өчен нечкәлекләре турында тәфсилләп сөйли. Начар күрүчеләр күргәзмәне мөстәкыйль карый ала. Алар өчен махсус аудиогидта эшләнгән. Это то помещение, в котором находится незрячий слабовидящий человек, цвет стен. Аудиогидта бина, диварлар, утырып ял итү урыннары, борылышлар турында мәгълүматлар бирелә. Бу бик уңайлы. Фламанд сәнгатенең алтын гасыры экспонатлары Татарстанга да килеп җитте. Бу уникаль тарихи картиналарны күрү һәм капшап карау өчен уникаль мөмкинлек. Тактиль станциядә берничә шундый үзенчәлекле картина тәкъдим ителгән. Мы, конечно же, будем очень рады, если о таком замечательном проекте и о возможностях, которые мы предлагаем нашим посетителям, узнаем. Бу уникаль мөмкинлек турында күбрәк кеше белсә, без шат булыр идек. Уңайлы аудиогид программасы экскурсиялар бушлай. Бары тик алдан язылып куярга гына кирәк. Хәзер Эрмитаж үзәгендә Казан видеогид һәм ишетү проблемалары булган кешеләргә ишарәләр күрсәтү юлы белән экскурсиялар әзерли. Сәламәтлек үзенчәлекләренә карамастан, теләгән һәр кеше сәнгать дөньясы белән таныша ала. Ләлә Зайнуллина, Эльвира Файзуллина, Илдар Галәутдинов, Татарстан яңалыклары. Бүтін дөнья татар конгрессы тиздән 30 еллыгын билгеләп үтә. Әлеге истәлекле вакыйгага зур әзерлек чаралары күрелә. Конгрессның башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында конгресс уздыра торган чараларга, дөньяның төрле төбәкләрендә сабан туйларын, конгрессның күчмә утырышларын үткәрү, туган телне укыту проблемаларына тукталды. Тыңлаучыларның милли темаларга карата сорауларына җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илгиз Илдарович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Конгрессның 30 еллыгын кайчан билгеләп үтәсез? Бүгінгі күнде біздің Бүтін Татар конгрессінің 8-ші съездына әзірлік эшләре бара. Біз делегатлар сайлыйбыз. Бу инде мәҗбүри рәвештә безнең протоколлар белән теркәлеп, рәсми рәвештә расланып, безнең делегатларны сайлау һәм инде оештыру комитеты тарафыннан әлеге съездга әзерлек программалар төзү эше бара. Бүтін Татар конгрессының 8-ші съезды 30-31 июль, 1-2 августта узачак. Сабан туйлары кайларда ничегрәк оештырыла? Безнең зур, иң матур милли бәйрәмебез Сабан туе.
Әлбәттә, ул барлык татар дөньясы гына түгел, барлык дөнья халыклары өчен хәзер инде билгеле танылган бәйрәм. Безнең тарафтан әлеге Сабан туена аеруча игътибар бирелә. Безнең төп максатыбыз әлеге безнең милли бәйрәмебезне популярлаштыру һәм инде башка милләт вәкилләренә кадәр җиткерү. Һәм инде шул исәптән бүгенге көндә безнең шулай әзерлек эшләре бара. Ул безнең төрле төбәкләрдә уза. Татарстан белән генә чикләнмибез, Россия Федерация күләмендә уза, татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә, һәм инде әлбәттә чит илдә. Менә шуның һәрберсенә без ныклап әзерләнәбез. Безнең тарафтан кайдадыр котлау адреслары юллана, кайдадыр безнең артистларыбыз, иҗат коллективлары юллана. Конгресс эшчәнлеге белән кайдан тулырак танышырга мөмкин? Монда әйтергә кирәк, безнең Бөтендөнья татар конгрессында масса күләм мәгълүмат идарасы эшләп килә. Аның ярдәме белән без инде һәрбер чараны яктыртырга тырышабыз. Безнең рәсми сайтыбыз бар. Шуңа бәйле безнең әле тагын социаль челтәрләрдә безнең рәсми аккаунтларыбыз бар. Һәм мин әйтергә кирәк, басма дигәндә, милли басма дигәндә безнең татарлар гәҗитедә чыгып килә ай сайын. Барлык мәгълүматларны шунда күрергә була. Һәм инде нинди генә зур чараны уздырсак та, без гадәттә туры трансляция эшлибез. Һәм инде ул туры трансляция архивта сакланып кала. Туган телне укытуда сезне нинди проблемалар борчый? Минем инде төп үтенечем укытучы буларак, филолог буларак, ул ата-аналарга, бигрәк тә яшь буын ата-аналарга туган теле фәне кысаларында туган татар телен сайлау. Әлбәттә, менә шул гына безгә киләчәктә телебезне үстерүгә төп мөмкинлек бирәчәк. Чөнки без әлеге предмет кысаларында татар телен сайлыйбыз икән, безнең төркемнәребез булдырылачак, сыйныфларыбыз булдырылачак, һәм инде әлеге сыйныфларда, төркемнәрдә дәреслекләр белән без татар телен укыта алачакбыз. Димәк, без беренче адымны шуннан башларга тиешбез. Балалар бакчасы булсынмы, ул урта белем мәктәп булсынмы, югары уку йорты булсынмы, менә шушы тулы цикл эшләү өчен иң беренче инициатива безнең ата-аналардан булырга тиеш. Димәк, ата-аналарга мин барысына да үтенеп сорыйм, туган телен сайлау буенча гаризаларны язарга. Чит төбәкләрдә телне укытуда нинди практик ярдәм күрсәтәсез? Монда инде беренче чиратта безнең әлбәттә ул уку әсбаплары, дәреслекләрне алу мәсьәләсендә ярдәм күрсәтә. Монда әйтергә кирәк, без тыгыз элемтәдә торабыз, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, аның төбәк-ара хезмәттәшлек секторы белән. Менә шушы тандемда без инде чит илләрдә беренчедән барлыйбыз, кайда безнең ихтыяҗ бар татар телен өйрәнүгә, һәм инде никадәр күләмдә аларга конкрет методик кулланма, уку әсбаплары һәм инде дәреслекләр кирәклеген. Һәм инде аларның ихтыяҗлары нигезендә без шуларны формалаштырабыз һәм аларга юллыйбыз. Һәм әлбәттә безнең әле Zoom технологиялар аркылы дәрес бирү мөмкинлекләребез дә бар, лекторлар чакыру мөмкинлеге дә бар, яисә ниндидер конкрет түгәрәк өстәлләрдә уздырырга була. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.